Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән Казанның Ленин исемендәге мәдәният сараенда без бергә дип аталган балалар халык иҗаты конкурсының финал этабы узды. Әлеге бәйгедә төрле зона турларында җиңү яулаган коллективлар чыгыш ясады. Бүләкләү тантанасында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Тантанадан Фәннур Хәсәнов репортажы. Ленин исемендәге мәдәният сарае шатлыклы йөзләр белән шыгрым тулган. Чөнки һәрбер катнашучы зур сәхнәдән үзләренең хезмәтләренә бәя алачаклар. Әлеге фестиваль 2016 елдан бирле үткәрелә. 5 ел дәверендә фестивальдә 200 меңләгән кеше катнашкан. Алар арасында Татарстанның авыл калаларыннан төрле оешмалар, өстәмә белем бирүче учреждениялар, балалар бакчалары, интернат мәктәпләр, гаилә коллективлары бар. Жылы сүзләремне әйтәсем килә. Безнең республикабызда 2016 елдан бирле Мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәрелә менә шушы балаларның халык иҗаты фестивале. Аның исеме дә бик матур һәм күркәм. Без бергә дип атала. Ни өчен? Чөнки ул берләштерә, гаиләне берләштерә. Ул берләштерә безнең мәктәп коллективларын, укытучыларыбызны. Андагы номинациялар да катнаша безнең. Иң кичкенә гаиләдәге иң кичкенә баладан алып, безнең өлкән, 3нче буын, ак сакаллы әби бабайларыбыз һәм ак яулыклы әбиләребез. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бу фестивальнең аның фәлсәфи мәгънәсе бик тирән. Бу фестивальне без 5нче ел оештырабыз. Мин аны уйлыйм, алга таба да бу фестивальне дәвам итәргә кирәк. Һәм аның географиясын тагын да киңәйтергә, зурайтырга кирәк. Безнең бу тәҗрибәбезне Россия күләмендә дә белсәләр иде. Без шушыңа омтылырбыз. Мы вашему вниманию представляем Центр внешкольной работы города Буинска. Без Буа муниципаль районынан килдек һәм сезнең игътибарыгызга балаларыбызның иҗат җимешләрен тәкъдим итәбез. Шушы эшләребез белән без зур арбабызны тутырып бизәдек. Әлеге эшләр арасында төрле курчаклар, язулы, рәсемле тәлинкәләр бар. Мы привезли выставку «Сувениры России». Без Россия сувенирлары исемле күргәзмәбезне алып килдек. Әлеге күргәзмәдә балалар иҗат үзәгенә йөрүче күп санлы балалар кул эшләре һәм район балалар иҗат мәктәбе укучыларының хезмәтләре куелды. Монда керамика һәм киездән эшләр бар. Мәсәлән, әлеге эшләр мытыгулиннар эшләгән аяк киемнәре. Алар чын профессиональ кимәлдә башкарылган. Бик матурлар. Алар бик озак еллар буе шөгыльләнәләр. Әлеге фестивальнең исеме җисеменә туры килеп тора. Күп милләтле Татарстаныбызның байлыгы балаларыбыз иҗатында чагылыш таба. Фәннур Хәсәнов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.